Исәміз Шолы ТВ телеканалында яңалыклар вакыты, студияда мин, Румил Карамиев, игътибарыгызга бүгенге программаның төп темалары. Кешеләр тәртипсезлегеме әллә төзүчеләр гаебеме? Куллануга тапшырылуына әле берничә генә көн булуына карамастан, бүген инде Сидоровка бистәсендәге җир асты кишүе һәм ГЭС бистәсендәге юллар җимерек. Бүген аларны Ләйсән Ханова күреп кайтты. Шолыга яңа гына билгеләнгән Татарстан һәм Казан митрополиты Феофан килде. Эшлекле визитның максаты нинди? Хәбәрчебез белеште. Хезмәткә һәм оборонага әзерме? Укучылар ГТО нормаларын тапшырачак. Авыл хуҗалыгы продукциясын арзан бәядән саталар. Ярминкәдә Гүзәл Шихапова булып кайтты. Һәр вакыттагыча шоулап, гөрләп узды. Төзүчеләр көннең иң кызыклы мизгелләре хәбәрчебез сюжетында. Кемдер төзи, кемдер җимерә. Сидоровка бистәсендәге яңа парк һәм җир асты кишүенә сөенергә дә өлгермәдек. Инде аларны җимерә дә башладылар. Бүген безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына борчулы шәһәрдәшләр шулай дип шалтыратты. Нәрсә булган һәм кем гаепле урында хәбәрчебез Ләйсән Ханова булып кайтты. КамАЗ төзүче ударнигы Николай Бондарев Сидоровка бистәсендә 1980 елдан бирле яши. Бирдәге җир асты кишүе төзекләндерелүгә сөендек, безгә бик уңайлы ди пенсионер. Тик куанычлары гына озакка бармаган. Куллануга тапшырып берничә көн үтүгә кишүдә юл җимерелә дә башлаган. Үзем биредән гел үтеп йөрим, башта монда токталар ята иде. Карасам, юл ватылган, аны кешеләр махсус җимергән дип уйлыйм. Кем икәнен әйтә алмыйм. Сидоровка бистәсендәге җир асты кишүе шәһәрдә иң үзенчәлеклесе. Биргә чаллы төзегән елларның фотосурәтләре эленгән. Тик бүген шәһәрдәшләр аның җимерелеп бетүеннән курка. Көндә үтеп йөрим, көндә йөрәгем янып үтә. Шушы кадәр матур итеп эшләгән җир асты юлын шушындый хәлгә төшергәннәре өчен. Көндә үтеп йөргәчтән көндез бер кешене дә күрмим. Мин уйлыйм инде кич белән килеп шундай ясыйлардыр инде дип, вредительство, зарар, зыян ясыйлардыр дип уйлыйм инде. Тик юл ватылуның сәбәбе бу түгел. Без кишүне ясаган подрядчы оешма җитәкчелеге белән телефон аша элемтәгә кердек. На входной группе, на подъемах лестницы. Баскычка менү һәм аннан төшү юлларында барысы да технология нигезендә эшләнде. Әмма өслек кипкән вакытта яңгыр явып бетте. Без полимер кулланабыз. Ул исә 12 сәгать буе кибәргә тиеш. Дымны ул бөтенләй яратмый. Нәтиҗәдә өслек ташка әйләнә алмады. Подрядчы оешма тиешле материалларга заказ биргән инде. Бу атнада алар юл өслеген ремонтларга ышандырды. Тик җимереклек моның белән генә шикләнми. Кишүне чыгып, ГЭС бистәсенә илтүче юлда да бүген эшчеләр ремонтны кабат эшләргә мәҗбүр. Бирдә инде сәбәп технологиялар бозылуына түгел. Бу урынны тулысынча эшләп киткән идек инде. Фотоларга төшердек, куллануга тапшырдык. Икенче көнне килеп карасак, юл җимерелгән. Машина узып киткәне күренеп тора. Хәзер юлны кабат ясыйбыз. Минем кулымда юлга салынган кирпечләрнең берсе, төзүчеләр сүзләренә караганда, ул 3000 тонна авырлыкка кадәр исәпләнгән булган. Ләкин биредән күрәсең зур йөк машинасы үткән. Эшчеләр 3 участокта кабат кирпеч җәю, бордюрлар ясау белән мәшгуль. Өстәмә чыгымнар, өстәмә эш дигән сүз. Яңартылган паркта бу инде беренче генә очрак түгел. Янәшәдә генә урнашкан КАМ автомеханика техникумы директоры сүзләренә караганда, алар инде биредә берничә тапкыр төзәтү эшләре белән шөгыльләнгән. Только слова сожаления. Кызганыч кемдер төзи, кемдер вата булып чыга. Вандаллык белән шөгыльләнәләр. Әмма алга таба кешеләрдә культура артачагына ышанасы килә. Парк ял һәм мәдәният паркы дигән исемдә йөртә бит. Паркларда хәтта көндез эш вакытында да кеше күп йөри. Аның алга табада матур булып саклануы иң беренче чиратта хәзер шәһәрдәшләрнең үзләреннән тора. Ләйсән Ханова, Айрат Закиров, яңалыклар. Лисацак юлларын төзекләндерү тәмамланып килә, эшчеләр юл кырыйларын һәм тукталыш яннарын ремонтлый. Төзекләндерү август азагына әзер булырга тиеш иде, әмма һава шартларының тотурсызлыгы һәм материалларны вакытында китермәү сәбәпле объекттагы эшләр кичектерелде. Мастер сүзләренә караганда, бу атнада Лисацак юллары тулысы белән әзер булачак. Хәзер эшләр башкарылган планнар буенча аларны тоташтыру, жалгау, тоташтыру асфальт белән. И 99% эшләнгән инде җирләр. 200 куясы бар. Бүген Чаллыга Татарстан митрополиты Феофан килде. Ул Боровец чиркәвендә литургиядә катнашты. Феофанның республика митрополиты булып билгеләнүенә әле 2 генә ай. Аның Чаллыга беренче тапкыр килүе. Кичә ул Алабугада православие динен тотучылар белән аралашты. Иртәгә митрополит Менделеевскийда яшәүчеләр белән очрашачак. Татарстан авылларына да эш сәфәре планлаштырылган.
и объезжать и села обязательно. Неправильный подход. Авылларга да бару кирәк. Гадәттә без зур шәһәрләргә генә йөрибез, ә авыллар читтә кала. Бу дөрес түгел. Әшалла миндә бик яхшы тәэсир калдырды. Чиста, матур, төзек кала. Дөрес храмнар азрак бераз. Бу темага алга таба сөйләшербез әле. Боровецкий чиркәвендә литургиядан соң митрополит Ноэль Мәгдиев белән очрашты. Ул хакимияттә узган сөйләшү барышында алга таба шәһәрдә чиркәүләр салу тәкъдимен җиткерде. Энергетик бакчачылык şirketinde Мунча янда Комсомол районында ел башыннан бирле бу инде 6-нчы шундый чирак янгынның сәбәпләрен хәбәрчебез ачыклады. Ял көне бакча хуҗалары үзләренең участогында була. Мунчалары каршыда гына урнашкан. Иртәнге 4-тә гаилә дуслары янган ис сизеп мунча янына баралар. Төтен эченнән бары тик телевизорны гына саклап калалар. Коткаручыларга янгын чыгу турында хәбәр килгәннән соң 10 минут эчендә килеп җитә. Күршеләре бу хәлнең шаһиты була. Сказали, у нас у соседей, говорит, баня горит. Күршеләрнең мунчасы яна дидиләр. Без чыктык. 6-нчы яртыларда яна башлады. А чё, как, не знаем. Күзәтчелек бүлеге инспекторы әйтүенчә, янгынның сәбәбе мунча мишенең эксплуатация кагыйдәләрен бозу. Иске шәһәрдә мондый 6 очрак күзәтелде. Основными причинами сгорания... Мунчадагы янгынның төп сәбәпчесе мишне дөрес көйләмәү. Төтен юллары чистартылмаган. Аны 3 айга бер тапкыр чистартып торырга кирәк. Миш алдында очкын төшүдән саклый торган кулайлар гомумән юк. 1 октябрьдән янгын чыгу очракларын кисәтү максатыннан бакчачылык şirkәтләренә рейдлар оештырылачак. Фәрида Сабирҗанова, Гүзәл Хәбибуллина, Алексей Иванов. Яңалыклар. 1931 елда 10 яшьтән 60 яшькә кадәрге кешеләргә ГТО нормаларын үтәү системасы кертелгән иде. Аны үтәгән кешегә махсус значок та бирделәр. Бу үзенә күрә горурлык хисләре уятты. Димәк, син хезмәткә һәм оборонага әзер. Әлеге система 91 елда туктатылды. Хәзер янәдән кайтартылды. Шәһәрдә ГТО нормаларын шәһәрнең төрле учреждение ишмалары тапшырды. Шират мәктәпләргә дә җитте. Элиза Әхмәтова 29-нчы гимназияның 7-нче Б сыйныфында укый. Физкультура дәресләрен берсендә калдырмый. Бүген ул ГТО сайтына үзенең мәгълүматларын кертте. Шифаханәгә барып медицина белешмәсе генә аласы кала. ГТО нормалары безнең шәһәргә бу елдан гына кертелде. Моның өчен әти-әни үзләренең балалары белән gto.ru сайтында беркетелергә тиеш һәм 7 баскычлы анкета узырга тиеш. Балалардан, медицина шифаханәләрдән справкалар сорала. ГТО нормасына спорт төрләреннән 60 метрга, 100 метрга һәм 2 километрга йөгерү, урыннан ераклыкка сикерү, ату, йөзү һәм чаңгыда шул сайланган. Нормалар 5 төрле яшь айырмасына карап бүленгән. Без планлы рәвештә бу юнәлештә эшне барабыз. Укучылар инде ГТО нормаларын аңлы рәвештә барысы да карыйлар. Күбесе дип әйтергә мин кич белән иртә белән бушы нормаларны тапшыру өчен бигрәк тә йөгерү 2 километрга әзерлектә баралар. Быелгы күрсәткечләр күзгә күренеп яхшырды. Мин 60 метрны 5-4 секундка йөгерәм. Ул араны 6 секундка йөгерергә кирәк. Мин ул араны 5-легә генә йөгердем. ГТО тапшырганчы укучылар һәрберсе медицина тикшерүе үтәргә тиеш. Чөнки аларны 3 төрле группага бүләчәкләр. Төп, әзерлек һәм махсус медицина төркемнәре. Вакытлыча авыручы укучылар махсус медицина справкасы буенча ел буена азат ителә. Тик аларга да җиңеләйтелгән нормативлар әзерләнгән. Һәр ата-ана җәмгыятькә файдалы балалар үстерергә тели. Алар каршы түгел, тик шифаханәләрдәге чиратлар гына аларны борчуга сала. Әгәр дә мөмкин булса, бәлки менә шушындый зур чиратлар булдырмас өчен балалар укый торган мәктәпләрдә, гимназияларда үзәкләштерелгән махсус комиссиялар булса, һәм инде балалар шунда гына педиатрлар каршында үзләренең сәламәтлекләренең шынап торып, сәламәт икәнлекләрен раслау белешмәләре алсалар, әлбәттә уңайлы булар иде. ГТО нормаларын укучылар 1 октябрьдә бирә башлаячак. Аларны 4 мәктәп базасында оештыру күздә тотыла. Шунысын да искәртү мөһим. ГТО нормаларын биргән чыгарылыш сыйныф укучысына бердәм дәүләт имтиханына 10 балл өстәләчәк. Илсия Валиуллина, Андрей Райчеев, Айрат Закиров, Яңалыклар. Көннәр җылытса да кышкы кием әзерләргә менә дигән вакыт сатучылар өчен эшнең кызган чоры. Сатып алучылар кышкы өс киемен алуга да әлбәттә инде җаваплы карый. Тун сатып алганда нәрсәгә игътибар итәргә соң? Белгечләр киңәшен хәбәрчебез дә тыңлады.
Uzun hem kıska zamanca tunlar çeşki hem mutondan baş kiyimlerinin türlerini sanap bitirgisiz. Köngülüngnin deyintili şunasın saylab al. Beyleri kulay bütün ülçemlerde var. Kamaz Medeniyet Yurtunda Tun Bazarı dip isimlengen yerminke açıldı. Bizim күргәзмәдә Пятигорскидагы 5 фабриканың туннары урын алды. Аларны теккәндә бары тик яхшы материаллар гына кулланыла. Без сыйфатлы туннар һәм аларга кулай бәяләр гарантиялибез. Tunlar sıfatı için борчыласы юк. Пятигорский инде күптәннән Россиядагы иң алдынгы мех фабрикаларыннан исәпләнә. Я уже приобретала здесь несколько лет назад шубу. Мин берничә ел элек биредә тун алган идем. Хәзер яңа төрләрен киеп карарга килдем. Инде баш кием алдым. Биредә барлык эштәгеләр өчен киемнәр бар. Шуңа күрә теләгән һәркем килә ала. Здесь очень большой выбор шуб. Монда бик әйбәт туннар, бик матур сыйфатлы, бик әйбәт дусларны да чакырачакмын. Әле һаман да күңелегезгә ошаган тун таба алмыйсызмы? Туннар ярминкәсенә ашыгыгыз. Күргәзмә 22 сентябрьдән 27 сентябрьгә кадәр эшләячәк. Авыл хуҗалыгы продукциясын арзан бәядән саталар. Ярминкәдә Гүзәл Шихапова булып кайтты. Һәр вакыттагыча шоулап, гөрләп узды. Төзүчеләр көннең иң кызыклы мизгелләре хәбәрчебез сюжетында. Московская ярмарка. Новое поступление сезонного товара. Куртки, брюки и обувь. Цены на радость всем. Московская ярмарка. Одежда для всей семьи. Торговый центр «Океан», 2 этаж и Новый город, 1125В. Напротив остановки 7-й комплекс. Таттелеком предлагает работу для студентов, пенсионеров и по совместительству. Телефон 580323. Предприятие продает аквариум объемом 150 литров для офиса 2015 года выпуска. Телефон 56 15 09. Сдается в аренду помещение для офиса общей площадью 120 квадратных метров, сохраняемой стоянкой. Телефон 56 34 00. Сез яңалыклар программасын карыйсыз, дәвам итәбез. Шәһәрнең 3 урында авыл хуҗалыгы ярминкәләре узды. Узган елларда Тукай, Менделевский, Әгерҗе, Мамадыш һәм башка район фермерлары Южный агросәнәгать комплексы, Галиәскәр Камал бульвары һәм Сорман трактында үзләре җитештергән товарларны сатты. Ит, йомырка, бәрәңге һәм башка яшелчә җиләк-җимешләр авыл хуҗалыгы министрлыгы тәкъдим иткән бәядән артмаска тиеш. Бәяләрдән канәгать булмаган эшмәкәрләр белән сүз куертып тормадылар. Кишер 15 бәрәңге 12 сумнан кыйммәт булмаска тиеш. Бу тарихларны авыл хуҗалыгы министрлыгы республика буенча билгеләгән. Иң мөһиме сатучылар бәяне күтәрә алмый, аларны һәр даим күзәтеп тикшереп торалар. Тут вот как ярмарка началась. Ярминкә башлану белән безгә бәяләрне әйттеләр. Администрациядән сату барышында гел тикшереп торалар. Кемгә бәяләр ошамый, алар алып килгән продукциясын яңадан төяп кайтып китте, әмма андыйлар бик аз. Нигездә сатучылар канәгать, авылда таныш белешләргә кайчакта тагын да арзанрак бәягә сатабыз. Халық бик көп йөри, балны алып торалар, балың әйбәт булса алалар. Балның бәясе 1300-дән 1000-га кадәр. Быелгы елга мин уйлыйм, бу бәя нормальный бәя дип. Бал быел бик күп, артык күп булмаса да, бал Аллага шөкер бар. Йөри алсаң әйбәт инде. Тырышырга кирәк барыбер. Үстерергә, карарга тырышырга кирәк. Ярминкәләр әле башланды гына, шуңа күрә шәһәрдәшләр нигездә товарны авыз итәр өчен ала. Кибет белән чагыштырганда бәяләр күпкә арзан, экологик яктан да чиста диялар. Татарстан есть Татарстан инде, Аллага. Участниклар күп, уңганнар. Бәяләр кибеттәге белән чагыштырганда ничек? Юнрәк, конечно. Бәя юн. Әле кибеттә монда итте, монда бер күп. Мин әле чыктым гына, менә кабак алдык 15 сумнан. Нормально. Кыйбат түгел бәяләр. Ит алдык. 16 кило ит алдык. Ашка ит алдык инде. 16 кило. Сыйфаты яхшымы соң кибетнекенә караганда? 350-дән 350-дән алдык, 400-дән вырез калдык инде. Сыйфаты кибеттән ит алган, алай теге күп ит алган юк инде. Нигә әйбәт. Яш мал инде, яш тана ите. İşte indi işe tüül bit kilası. Şey Allah'a şükür beyibet. Bütün şu anda şöyle satsınlar. İşsizlikte. Men mutlu olam. Постоянно.
Теге 2 кило, 3 кило алмыйм. Сарман тракты буйлап урнашкан ярминкәдә кулланучылар хукукын яклау бүлеге белгечләре сатып алучыларга үзләренең хукуклары турында сөйләде. Сатып алучыларга, сатучыларга юридик ярдәм итәбез. Кулланучылар базар өлкәсендә сораулар туса, безгә мөрәҗәгать итәләр. Мәсәлән, товарның сыйфаты начар булса, срогы чыккан булса, безнең янга килә алалар. Шәһәрдә ярминкәләр декабрь азагына кадәр дәвам итәчәк. 3 октябрьдә Шамил Усманов проспектында да авыл хуҗалыгы продукциясын сату оештырылачак. Гүзәл Шихапова, Айрат Закиров, яңалыклар. Яңа урын, яңа вакыт, әміне бәйрәм, яхшы таныш. Төзүчеләр көнен чалда 60-нчы ел уздыралар. Быел аңа үзгәрешләр кертелде. Бер кайчанда төзүчеләрне сентябрь уртасында бигрәк тә яр буе мәйданында кутлаганнары юк иде әле. Төзүчеләр көнендә мәйданга халык күп җыелды. Сәхнәдән яшь артистлар һәм танылган иҗат коллективлары чыгыш ясады. Төзүчеләр көне бәйрәмен барыбызны да берләштерде. Мин монда 76-нчы елдан бирле яшим. Монда яшәгәч, минем туган шәһәрем кебек. Город у нас, можно сказать, молодой. Безнең шәһәр яшь, һәм менә без аның тарихында катнашырга булдык. Безне истә калдырсыннар. Шәһәрнең барлык өлкәдә дә үсүен белеп торсыннар. Тамашачылар арасында төзелеш факультеты студентлары, бәйрәмгә студентлар бергәләшеп килгәннәр. Киләчәктә төзүчеләр булачак. Төзүчеләр бу көнне игътибар үзәгендә булды. Хезмәт алдыңгыларына бүләкләр тапшырылды. Бүгенге көндә төзелеш өлкәсендә 10 меңнән артык кеше эшли. Бәйрәмдә гаиләләре белән төзелештә эшләүчеләрне дә кутладылар. Общий стаж династии 82 года. Бераз соңрак бәйрәмнең мавыктыргыч өлеше, мотовузышчылар чыгышы башланды. Бәйрәмдә Россия эстрадасының шансон җырчысы Катерина Голицына чыгыш ясады. Шулай ук шәһәрдәшләргә үз җырларын татар эстрадасы йолдызлары Алина Шәрипҗанова, Зәйнәп Фәрхетдинова һәм Зөфәр Билаловлар бүләк итте. Илсия Валиуллина, Ксения Антонова, яңалыклар. 11 меңгә якын шәһәрдәшебез велосипедларга утырды. Узган елларда Гез бистәсенең мәдәният паркында һәм Яңа шәһәрдә яр буе мәйданында Кама миломарафонын үтте. Анда төрле оешма вәкилләре, студентлар, мәктәп укучылары, спортчылар, инвалидлар катнашты. Велосипедны тыш табиблары да үз иткән Илдус Фәйзрахманов хезмәттәше белән 2 тәгәрмәчле транспортта 7-8 ел йөрибез ди. Яхшы физический формаларны тотар өчен безгә велосипед кирәк обязательно, потому что мин ул йөрүшкә велосипед белән, мин тоже җәймәйбез велосипед белән йөрүшкә, без үз поликлиникада куябыз, безнең парковкаларында, бөтенесе без велосипедта күп йөрибез. Пробег куядыр җылга 2000 ярымлап чыга торган. Гыз бистәсендә балалар, инвалидлар, ветеран спортчылар көч сынашты. Яр буе паркында оештырылган марафонда тәҗрибәле велосипедта йөрүчеләр һәм шулай ук мәктәп балалары катнашты. Я решила, Минем җиңеп карыйсы килә, без иптәшләр белән мәктәп янында йөреп әзерләндек. Мин велосипедта йөрдем, дустым белән мәктәптә. Без әни белән монда йөрдек. Мы ждем вас на сцене. Без дустым белән яратабыз монда йөрергә. Ялкында. Немного волнуюсь. Бераз дулкынланам, җиңеп карыйсы иде, яхшы йөрим, шуңа катнашырга булдым. Шәһәрдәшләр 2 һәм 5 чакрым ераклыктагы дистанцияны узды. Җиңүчеләр медаль һәм мактау грамоталары белән бүләкләнде. Гүзәл Шихапова, Айрат Закиров, яңалыклар. Чираттагы ралли-рейд КамАЗ-Мастер командасы өчен янә уңышлы төгәлләнде. Волгоград өлкәсендә узган Биек Дала Дон ярышларында Антон Шибайлов экипажы беренчелекне яулады. Әлеге узышлар белән Россиядә ралли-рейдлар буенча спорт сезонына нокта куела инде. КамАЗ-Мастер командасы өчен Дакар узышларына әзерлек ахырына якынлаша. Исегезгә төшерәм, команда өчен иң хәлиткеч ярыш саналган әлеге узышлар Көньяк Америка чүлләрендә тагын 3 айдан соң башланып китәчәк. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин сезнең белән саубуллашам. Иртәгә нәкъ шушы вакытта һәм шушы урында без һичшиксез күрешербез. Исән-имин булыгыз.